Тапшыруга килгән алдагы котлау сәламендә укып китәмен. Дустым Гөлҗиһан Ризаэддин кызы Ягудинаның 5 ноябрь көнне юбилейлы туган көне булачак. Аңа 65 яшь тула. Шул уңайдан сезнең тапшыру аркылы иң җылы теләкләремне мин, якын дусты София Загид кызы Яфясова җиткерәсем килә, дип башлана әлеге язма. 1956 елның 5 ноябрендә Павловка районы Татаршмалак авылында гаиләдә 3нче бала булып якын дустым дөньяга аваз салган. Кечкенәдән үк әти әнисенең беренче ярдәмчесе булып үсә. 8нче сыйныфны тәмамлап, Кузнецк шәһәрендә пешекче һөнәрен үзләштерә. Кулына дипломын алган яшь белгеч хезмәт юлында үз һөнәре буенча башлап җибәрә. Шул чак аңа гомерлек юлдашы, зур Ширкли авылы егете Гаяз белән танышырга язган була. Һәм 1978 елда алар матур гаиләләрен дә корып җибәрәләр. Вакыт узып, яшь гаилә зур Ширкли авылына да күчә. Татулыкта һәм мәхәббәттә 3 балаларын, 2 кызларын һәм 1 улларын үстерәләр. Әмма кызганычка каршы, парлы канат кагарга аларга озак язмаган була. Кечкенә кызларына бары 12 яшь вакытында Гаяз мәңгелек дөньяга китеп бара. Тол хатын бер ялгызы 3 баласын көчеп кала. Аның ни кадәр үстергәндә, укытканда, олы тормышка чыгарып бастырганчы күргән авырлыкларын сөйләп тә бетергесез. Бүгенге көндә инде ул лаеклы килеш 6 оныгының әбисе булып гомер кичерә. Инде олы яшендә булуга карамастан ул һаман да үз алдына эшмәкәрлек белән шөгыльләнә. Булган, тырыш, тыйнак, уңган, акыллы, сабыр, гадел дустымның тормышына сокланып кына карарга була. Ул бик күпләр өчен үрнәк үлгесе. Дин юлыннан да атлап, намазларын укып, дугаларын кылып, садакаларын биреп, мәчеткә йөреп яши. Мин аңа сокланам. Һәр вакыт аңа эш серемне бушатып, кирәк чакта киңәшемдә алалам. Кайсы вакытта гына аңа килеп кермә, ул ачык йөзе белән каршы ала. Тулы табыны, тәмле ризыклары белән сыйлап, юатыр өчен сүзен дә вакытында таба. Шундый дустым бар булуына мин ихластан шатланам да, горурланам да. Кадерле дустым, рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Бар әйберең дә бар шикелле. Тик теләкләрдән иң мөһиме саулык, исәнлек телим. Гомерең алда да аек акыл, тулы иман, бөтен гаилә бәхете белән уралып барсын. Бала оныкларыңның кайгы хәсрәтен күрергә язмасын. Рәхмәт бар булганың өчен. Якын дустым, синең юбилейга бүләк итәм шигырь юллары. Гел шатлыкта гына узсаң иде сикәлтәле тормыш юлларын. Бу тормышның дустым үз законы, таләпләре аның бик кырыс. Табаласың икән бәхетеңне, югалтмаска аны син тырыш. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен. Гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кояшлы көн телим сиңа дустым, болытларны куып, таратып, яшигәле алда гомер барда, якын дуслар булып яратып. Кайчан керсәң, өеңдә нур бөрки, каршылыйсың якты йөз белән. Кайгы хәсрәт җиңеләеп китә, синең әйткән йомшак сүз белән. Хөрмәтле Гөлҗиһан Ризаэддиновна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Бүләк итеп сине тудырган, бәхет бит ул синдәй дуслар белән атлап бару гомер юлыннан, атлап бару гомер юлыннан. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз кадерле. Рәхмәт дустым, аңлый белгәнеңә, бер сүзсез дә минем хәлемне. Андый дуслар сирәк очрый җирдә, шуңа алар газиз
Шатлыктан һәм сөй